Путина. С режимом Путина? Да. А что пенсию получаете? Что получаем? Да. Ничего мы не получаем. Что, Страна в Порошенко, нищету. что ли, вам платят? Страна в Уроды, нищету провока- впадает. Ага. Йөрәгем яна Рафис абый өчен. Ул сезнең кемегез була? Кем дип ни? Мин бик якыннан да белмим инде ул кешене. Ну, мин аны 90 еллардан бирле аның белән итеп беләм. Танышып, теге аның эшчәнлеге белән күреп киләм аның нәрсәләр эшләгәнен татар халкы өчен. Нәрсәләр эшләгән ул? Күпме китаплар чыгарды, күпме видеокассеталар, күпме бушлай таратып, күпме халкыбызны Болгарга балаларыбызның ниен, үзенең байлыгы белән Күпме халкыбызга ни ярдәм итте 90 елларда, үзе бай вакытында. Илебез кире 30 елларга кайта. И башлый иң беренче булып 30 елларда ук кебек хәл. Баштан башла атаклы кешеләрдән. Аннан башладылар әкертен-әкертен башкалардан. Бу 30 елларның башы. Ә менә мондый пикетлар белән аңа ярдәм итә алабыз дип уйлыйсызмы? Бу безнең пикетларыбыз әз генә булса да равнодушный кешеләр татарчасын ничек булайын? Равнодушный кешеләр әзрәк булсын ие. Шул кешеләрне әзрәк сәкетеп карый карарга гына. Ярдәм бернинди дә булмаячак Рафис абыйга. Менә шул кеше бу Рафис абый өчен түгел, ә бу үзебез өчен. Ә аны чыгарырлар дип уйлыйсызмы төрмәдән? Кайчан да булса яисә. Яисә утыртырлар дип уйлыйсызмы? Минем мин пессимист кеше. Утыртырлар дип уйлыйм. Узган пикетлардан бүгенге пикет арасында бер аерма бармы? Аерма бик зур, чөнки вәзгыять вәзгыять үзгәрде. Элекке депутат Фәндәс Сәфиуллин, э, галим, галим академик Җәүдәт э, Сөләйманов һәм э, профессор Җәләлов мөрәҗәгать мөрәҗәгать иттеләр Тикшерүчегә, следовательгә, Шәмсетдин Шәмсетдиновка, бу эшне алып баручыга, Кашаповның эшен алып баручыга. Нәрсә дип? Алар, алар, алар аннан сорадылар. Җинаять процессуаль кодексы, кодексы шундый шундый мөмкинлек бар. Менә бу кешеләр үзләренә җаваплылыкны алалар Кашапов өчен һәм Кашаповны иреккә чыгаралар. Һәм шуны сорап, менә алар мөрәҗәгать иттеләр. Бу мөрәҗәгатькә җавап булды. Бу мөрәҗәгатькә, мөрәҗәгатькә әле җавап булмады. Менә без хәзер тели, менә без хәзер таләп итәбез. Безнең плакатлар язылган. Тикшерүче Шәмсетдинов э, чыга чыгарыгыз Кашаповны менә шушы җаваплылык, э, менә шушы җаваплылык сәбәбендә.